Бар да үзгә, җир дә үзгә, күк тә үзгә. Карлар тоташ дивар булып ава безгә. Син дә үзгә, елмаясың гел яңача. Телисеңме, без үлмәбез. Һичбер кайчан без үлмәбез. Үҗәтләнеп язлар килер. Тыңла мине, ышан миңа, назлан тилер. Әйдә тагын бер танышыйк. Кызык өчен. Әйдә сыныйк, бармы җирнең тарту көче. Исемнәрне алмаштырыйк, әйдә юри. Әйдә җитди кешеләрне үртәп йөрик. Я булмаса яңа бер тел уйлап табыйк. Гел кирегә сөйлик, гел кызылга чабыйк. Безгә ярый, без үлмәбез. Һичбер кайчан. Син качасың? Мин яңадан сине ачам. Җир дә үзгә, күк тә инде башка төрле. Бар да үзгә, без очрашкан көннән бирле.